17 августта Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов шәһәрнең үзәк мәйданында мобиль кабул итү форматында зәйләрнең сорау гүзерләрен тыңлады. Россия Федерациясы Дәүләт Думасына депутатлар сайлау буенча сентябрьдә узачак сайлауларда 28-нче бер мандатлы Түбән Кама сайлау округы буенча теркәлгән кандидатларның берсе. Новая форма. Яңа табигый форма, кешеләр килә, без наказларны эш папкасына җыябыз, ди Олег Морозов. Мин Зәйдә яңа стоматология поликлиникасы булдыру кирәклеге турында җиткердем. Аннан бездә компьютер томографиясе булуга рәхмәт сүзләре җиткердем, ди Мария Костюченко. Олег Морозов билгеләп үтүенчә, ярдәмчеләр кешеләрдән наказлар җыя һәм аннан соң алар Мәскәүдә каралып, һәр кешегә җавап биреләчәк. 90% вопросов это 90% сорау җирле характерда, алар зәйгә кагылган, шулай ук депутатка юнәлдерелгән проблемалы сораулар да бар, ди Олег Морозов. Олег Морозов ассызыклавынча, бер генә мөрәҗәгатьтә җавапсыз калмаячак. Шунысы игътибарга лаек, мондый чара тере форматта халык белән турыдан-туры аралашу мөмкинлеге бирә. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.